Bütün ilni titrendirigen çirattағы фажиға. Перімді 18 яшілік Тимур Бекмансуров юғары оқу йортына кіріп құралдан кішілеріні өтірі. Не үшін мұндай түр фажиғалар қобатлана? Бір ғайыпсіз кіші өлімлері үшін кім жауап берер? Эфирда тайынлық тапшыруы студияда Алмазға Фият бейсәмсіз. Қызғаныш, май айында шундый тема бойынша біздің дәлігі студияда шырашқан едік һәм ұзақ уақытта өтмей, яңадан нәқ мына шулық сценарий бойынша диярлік болған вақиғалар турында сөйләшергә мәжбүрбіз. Бүгін Пермь өлкәсендә матәм көне. Кеше 18 яшьлек Тимур Бекмансуров әйткәнебезчә инде корал белән киреп кешеләргә ата башлый. 6-сы үлә. Хәзерге мәгълүмат буенча һәм 30-на якын кеше җәрәхәт ала. Әлеге видеолар шулай ук сезгә күрсәтелә. Ни өчен мондый проблема һаманда безнең өчен сәйер булып тоела икән? Һәм ни өчен кабатлана дип әйтәсе килә, Рафил әфәнде. Менә без инде күп сөйләшәбез моның турында. Кабатланмасын өчен күп кенә эшләр башкарылырга тиеш дибез. Корал буенча да, законнарны үзгәртү буенча да. Һәм һаманда без шул ук сорауларны күтәрергә мәҗбүр. Ни өчен? Ну, күп эшләнә. Хөкүмәт тә күп эшли. Менә карагызлар, безнең президентның да акчалар бирделәр хәзер ниләрне инде охрана булсын өчен, кайдыр техник якларында карыйлар. Но мин уйлаган буенча яшүсмерләрнең башына кирергә кирәк. Яшүсмерләрнең башына патриотик уйлар кирергә кирәк, кертергә кирәк. Яшүсмерләрне компьютердан тартып алырга кирәк. Бүтән илләрдә бит компьютерны авыру дип тә саныйлар хәзер, компьютерга башы белән кирип киткән кешене. Без аны күрмибез. Каядыр, цензура дип әйтсәң, монда аңламаска башкалык. Но каядыр күп кенә сайтларны biz sуда жабырга да койырга судсыз прямо Роскомнадзор үзе жабырга тиеш. Карагыз инде, менә бу бер сәгатьнән бит шаганнар булар. Что Казанныкы, что Пермныкы. Алар бит бер-берсен күреп, шуннан килеп чыккан әйберләр. Ничектер кешенең тәрбияләү ягын арттырырга кирәк безгә Рәсәйдә. Полностью нәрсәләр уйларга кирәк тәрбияләү ягын. Һәм шулык белем бирү учреждениеләрендә, шулык башка инде кеше күп җыела торган урыннарда сакны көчәйтү мәсьәләсе дә күтәрелгән иде. Ләкин сакны көчәйтеп кенә проблеманы хәл итеп була микән? Ул бит үтерергә теләгән кеше төрле чараларын табырга мөмкин. Айсылу ханым, монда шулай ук ул инде хат язып калдырган һәм 10-нчы сыйныфтан бирле мин моны әзерләп килдем дип әйтә ул. Менә ничек шул вакыттан бирле беркем дә сизми, моның белән шөгыльләнә башламадылар икән бездә. Менә шул Казан фаҗигасы кешеләрне этәрми, нәкъ менә җитди карарга кораллы кеше, аны инде килеп тикшергәннәр, караганнар, шулай бары тик устында китсен дип кенә караганнармы аны? Мин калганда устында китсен дип кенә карамаганнардыр, ләкин шулай булса да менә интернетта балалар бик күп вакытларын үткәрәләр. Шуңа күрә хукук саклау органнары да интернетны тулысынча контрольдә тота алмыйлар дип уйлыйм мин. Һәм моннан тыш тагын бер нәрсә әйтер идем мин. Бүтән кешенең дә башы эченә кирип карап булмый. Син нинди яхшы психолог булсаң да, җәмгыять үзе шундый шартлар тудырырга тиеш. Безнең яшьләребез үзләре әйтегендә алар актив тормышка, берсе белән берсе аралашуга, шуннан да менә патриотик бәлки юнәлешләрдә үсәргә тиешләр. Юк, искәрмәләр була бит, әгәр дә барысына тәртипле генә булса да, менә мондый вакыйгалар аларны гадәти күренеш дип кабул итәргәме? Әллә бу ничектер барыбер искәрмә булып торамы? Менә ничек уйлыйсыз сез? Психологик яктан андый кешеләр киләчәктә дә булачакмы һәм куркырга кирәкме? Шиксез булачак һәм монда бер кызык шундый теория бар. Бу безнең илдә бит әле бу яңа гына барлыкка килде бундай күренешләр. Соединенные Штаты Америка анда инде бу байтактан бирле бар һәм галимнәр моны өйрәнәләр. Менә 16-нчы елда ялгышмасам, Америка галиме Джоэл Кативан шундый кызык теория белән чыкты. Ул әйтә, бу шутерлар дип атыйлар бит инде, алар үзләрен демонстратив рәвештә үтерүчеләр дип. То есть моны кешенең шундый
bütün cəmiyyətə күрсәтеп, үзен үзе үтерүе һәм үзен үзе үтергән вакытта башка кешеләргә дә зыян салуы. Менә янсы да бар, 18 яшьтә корал бирү мәсьәләсенә без әле аерым тукталырбыз, аның турында сөйләшкән идек. Һәм безнең белән элемтәдә Альберт Шакиров узган тапшыруда шулай без моның турында сөйләшкән идек. Альберт, син үзең аучы буларак аңлатып кит әле. Менә аучы һәм корал алып хайваннарга атмаган кеше нәрсәсе белән аерыла ул? Һәм нәрсә көтәргә була андый кешедән, бигрәк тә 18 яшьтә? Бу очракта бик төгәл бүлеп карарга кирәк дип саныйм. Аучы ул аучы. Менә бу ике кеше дип әйтсәң дә инде белмим, алар үтерүчеләр. Алар да үтерүчеләр психологиясе, чөнки аларның менә ул видеолары күпмедер дәрәҗәдә күренә һәм аларның нинди маршрут белән барганнары һәм ничек үзләрен ничек тотканнары күренеп тора. Алар хәтта якын килеп бер тапкыр аткан кешене яңадан инде янында ук тагын бер тәгаен үлсен дип атып үтереп киткәннәре дә күренә. Алар өчен ниндидер параллель дөнья бар шикелле һәм алар үзләре менә басып атканнан соң бу кешегә нәрсә булганын бик аңлап күз алдына китереп бетермиләр дип саныйм мин. Мылтык тотып ауга чыккан кеше һәм үзе аткан һәм бу очракта инде менә шул добыть дип әйтәбез инде. Менә русчаның бик дөрес сүзе бар, добыча сүзеннән добыть дигән әйбер. Ул хөрмәт белән карау, син аны әйе үзеңгә өеңгә алып кайтасы, киек, кошмавыл, хайванмавыл булса да, син аңа хөрмәт белән карыйсың. Монда берничектә бу кешене теге ау мылтыгы тоткач та ул психологиягә якында китерә торган түгел, ул теге аңышмый. Мин атканнан соң кеше үлә икәнлеген генә белә, ләкин аның психологиясендә инде шул дәрәҗәдә зур үзгәрешләр булганы күренеп тора. Аның азмы күпме жәлләү яки үкенү дигән әйберләре юк һәм ул инде аны мылтык тотып мәктәпкә кергән вакытта үтереп керә үзендә андый хисләрне. Аучылар, алар әле барыбер дә табигатькә якын кешеләр һәм әйткәнемчә, шул үзләре аткан җәнлеккә дә хөрмәт белән карый торган кешеләр. Монда анысы да күренми, кызганычка каршы. Һәм бу кадрларны инде барысы да күрде, шул ук Казандагы вакыйгада да ничек мылтык күтәреп җайлыгына һәм иркен генә хәрәкәт иткәннәрен һәм бу ситуациядә чагыштырып карыйк әле бергә тамашачылар белән. Менә ике вакыйганы алар камерага икесе дә эләккән һәм беренче секундларда ук инде шулай интернетта алар чыктылар. Менә әлеге мизгелләрдә дә күреп торасыз сез, нәкъ менә ике кеше бара, икесе дә әле бер төрле диярлек киенгән һәм бу очракта менә нәрсә эшләргә дигән сорауны бирмибез без әлбәттә. Чөнки югалып кала кеше һәм кораллы кешегә гади кеше ташлана алмыйдыр инде. Илнар, менә узган тапшыруда нәкъ менә әлеге темага багышланган бик мөһим теманы күтәргән идек без, син әйткән битарафсызлык турында. Менә вакыт узды бераз. Берәр нинди алга китеш бармы бу яктан? Әллә һаман да битарафбыз, һаман да кеше бер нинди дә сабак алмады һәм шул ук кеше ничек җайлыгына барды һәм шул килеш инде без курбаннарга инде курбаннарны күрергә мәҗбүр булабызмы бу очракта? Шаланда кызганыч, менә нәкъ 4 айлык диярлек инде бераз гына узды. Шушы составта диярлек без монда сөйләштек, һәм битарафлыкта туталдык. Мин әле дә моны төп проблема дип атыйм. Хәзер һәм мондый куркыныч вакыйгалардан соң төп сорау полиция, дәүләт нәрсә эшләр түгел. Без үзебез нәрсә эшләрбез, нәрсә эшли алабыз дигән сорауга җавап табарга кирәк минемчә. Бу Тверимдә аткан егетнең әнисенең сүзләрен укыдым мин бүген интернетта. Һәм анда ул бик яхшы егет, бик яхшы ул дип тасвирлый инде. Шуланда монда акыллы дигән сүз ярамас әлбәттә. Менә бу егетнең социаль челтәрләрдә таралды бит инде язып калдырган сүзләре дә. Анда карап та егетне надан дип әйтеп булмый. Әмма ул бит шул вакыт яза, 10нчы сыйныфтан бирле мин әзерләнә башладым ди. Һәм соңрак ачыклана башлады, аның иптәшләре аның сәерлеген күргән. Әгәр дә аның иптәшләре сизгән икән бу сәерле, ничек өендә күрмәгәннәр? Әлбәттә, күрми калу мөмкин түгел. Без хәзер шуңа әйләнеп беттек. Без кеше баласына чит әйбер әйтә алмыйбыз. Кешегә сүз әйтә алмыйбыз. Подъездда бер кем белән аралашмыйбыз. Без хәтта үзебезнең балаларга сүз әйтмибез. Менә шул битарафлык барлыкка килеп, без бер нәрсә күрмибез. Мылтык күтәреп барган кешене. Урамда сез бер сабыйга бер сүз әйтеп карагыз, менә урамны юлны ялгыш чыккан җирдә бер 12 яшьлек баланы әйтик. 10 яшьлек димим. Ничә сүз җавап кайтарачак. Менә шул битарафлык барлыкка килә кеше бер-берсен күрми башлый. Хәзер укытучыларны гаепләрләр, мәктәпләрне гаепләр, анда нигә күрмәгәннәр диләр. Мәктәп бүген имтиханга әзерләй. 90нчы елларда туган әтияннәр җитеште хәзер. Аларның балалары куй, аларның балалары чыкты. Әтияннәр мәктәпкә
мөнәсәбәт ашыкларга, ниндер русча әйткәндә стрелкага, разборкага барган шикелле. Менә бу чирак нинди бер-берсенә карата кеше ниндер кисәтү ясый алсын инде. Менә шул йомгак рәвешендә килә дә, шушындый хәлләр килеп чыга. Һәм төп сорау әйтәм бит, менә без моннан сабак алачакбызмы? Мин әлбәттә Казанда булгач, без бу вакыйга бик көйндек. Чөнки Бергтә Азия якларына баш кешеләр туганнар, якыннары яши, һәрхәлдә миңа шулай тоелды. Чөнки безнең кызыбыз кичәнә чакта ул мәктәпкә йөргән иде. Бик күп таныш кешеләр килеп чыкты. Менә Пермьдәге вакыйга без бу кадәр кайгырдыкмы, дөрес әйтегез? Юк, әле Татарстан халкына ничектер барыбер. Менә шул хәл кабатланган өчен, әгәр дә Казанда мондый хәл булмаган булса, без Пермьдәге вакыйганы бүген оныткан булыр идек. Менә ул шул битарафлык инде. Әгәр дә менә шушы хисле чыгармасак, полиция, дәүләт нәрсәгә нәрсәсә дә, бөтен җиргә кораллы кеше утыртса да, миңа калса, күреп вакытына күреп өлгермәсәң, бернинди әллә ни зур файдасы булмаячак. Шунда да Татарстанда да әлеге вакыйга инде үз эшен эшләде дип әйтергә кирәктер. Шунда да кешеләр кайгырды, борчылды, чәчәкләр алып килделәр һәм бу очракта нәкъ менә Татарстан үз мисалында аңлагандыр мондый вакыйгаларның ни дәрәҗәдә куркыныч икәнен. Һәм Пермьдәге вәкилләргә дә шулай инде алар үзләре кайгылары белән уртаклаштылар. Интернет турында да әйтмичә булдыра алмыйбыз. Монда шул ук компьютер уеннары йогынтысы турында без тагын әлеге темага әйләнеп кайтырга мәҗбүр. Менә психологиягә баланың дип әйтик, 18 яшьлек баланың ничек йогынты ясый ул. Алар реаль тормыш белән шул ук компьютер уеннарындагы тормышны аермый башлау дәрәҗәсенә җитмиме бу очракта? Әгәр дә без физиологияттан карасак, әлбәттә бала кеше яшүсмердә хәтта әле ул физиологияттан караны актан араларга өлгермәгәнчә була. Менә монда инде дәүләт нишли, без нишибез дип әйтәбез. Әлбәттә күпмедер дәрәҗәдә дәүләттә эшләргә тиеш, әтиәннәр һәм нәрсә әйтәсе килә, менә бу моментта, менә кешенең башына кереп карап булмый дип. Кешенең башына бер караны кереп карап була. Аны психологлар кереп карыйлар, аралыйлар. Әлбәттә 100% бер кешендә анда аның дөрес әйтәме икән, кеше алдаларга да мөмкин, анда тестларында алдалап үтәргә мөмкин. Әмма дә ләкин хәзерге вакытта менә бу мәсьәләне яңадан ул кабатлану ихтималы бар. Әлбәттә, аны мөмкин кадәр киметү өчен безнең мәгариф системасында, инде дәүләт дәрәҗәсендә мәгариф системасында тәрбия мәсьәләләре, милли тәрбия мәсьәләләре, хәзерге вакытталар эшләнми диярлек. Менә план язган чагында, тәрбия планы күпмедер языла, ул инде отчет эченә кирип китеп бара. Чын барда укытучыларның балалар белән эшләргә тәрбия өлкәсендә вакыты калмый. Чөнки без БДИга, ЕГЭга әзерлибез. Мәсәлән, әгәр дә менә шул хатны карасак, анда хаталар юк диярлек. Ул ЕГЭны рус теленнән 4-кә 5-кә биреп укырга кирә ала. Әле битек шуда була яза да белми әле аның яшендә. Әле без интернетта карасак, күп яшьләр безнең хаталы язалар, яме. Шуңа күрә менә бу мәсьәләгә игътибарны карарга кирәк. Ансы коралны тыю һәм башка ансы мәсьәләсе, ансы бер мәсьәлә, әмма ләкин әгәр дә менә бу юнәлештә без балаларның башына кирип, анда тәрбияне дөрес саламасак, бу юнәлештә эш алып бармасак, бу хәлләр саны күбрәк булырга мөмкин. Барыбер шул ук тәрбиягә корал тыю һәм башка, әгәр дә кешенең башына керә икән, ул анда бернинди законнарны ярны, бернинди киртәләрне бөтен усып китәргә мөмкин. Ләкин менә коралны җитди рәвештә тыю законы керсә, үзгәрешләр булырмы, юкмы? Моны инде без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы Пермьдәге фаҗига турында сөйләшәбез. Шуннан да кичә кемнәр бәлки ишетмәгәндер, андый кешеләр юктыр инде. 18 яшьлек Тимур Бекмансуров үзе укыган югары уку йортына кереп, корал белән ата башлый, кергәнче үк ата башлый, 6 кеше үлә, 28 кеше зыян күрә дигәннәр. Бу соңгы мәгълүмат. Кызганыч, монда бары тик ортагына ала үлүчеләр саны инде. Һәм ышанып калабыз, барысы белән дә инде яхшы булыр дип. Рафил әфәнде, менә корал мәсьәләсе бик җитди мәсьәлә бит. Казандагы вакыйга булды. Инде законга кертергә дип дигән фикерләр дә, бәлки кем белә, менә шул көнне үк, әгәр дә 21 яшькә кадәр мәсәлән, корал булган кешеләргә коралларны алалар дигән закон чыгарсалар һәм ул вакытта алган булсалар, бу фаҗига бәлки булмый калган булыр иде. Менә моны күз алдына китереп буламы һәм ни өчен кискен һәм катгый карарлар кабул ителми бездә? Менә мен нәрсә дисем беләм. Бу егеткә коралын туктатып булмыйдыр инде, потому что ул май айында аның уже кулында булган, корал алган инде аны. Но менә закон, канун дибез инде, аны алдык инде безнең хөкүмәт думасы. Но 2нче елга июльдә генә керә. Нигә тартырган? Тагын анда егетләр булырга булыр бит. Аннары корал бирүне мин уйлаган буенча 18 яшьлек малайга
берер үшін закон белән кара кирәк, кырысларга кирәк. Оны полиция тикшерәме, Росгвардиямы, ярты ел тикшерсеннәр. Психиатрический экспертиза коллегиально уздырсыннар. Психологлар, пианино уйнасыннар, тестированиемы, тегесе бусы вещь кара кирәк. Бөтен бюрократический препон ясарга кирәк мондай кешегә. Моның компьютерына керергә кирәк. Кемнәр белән сөйләшә ул? Нәрсә турында сөйләшә? Карарга кирәк бу әйберләр бөтенсен. Сез эшчәнлек вакытында нәрсәләргә игътибар итә идегез? Сез бит шулай ук җиңел генә корал бирмәгәнсез ул вакытта. Һәм тикшерү узганында хәзерге кебек инде шул ук белешмәләр алып та җиңел генә алмаганнар. Нәрсәләр эшләргә кирәк хәзер? Мен уйлаган буенча барыбер инде андый егетләрне корал биргәнче без тартып чыгара диш. Без бит әлдә кемнән тартып чыгар? Террористларны эзләп табып чыгарабыз бит шул компьютер буенча. Нигә без менә монда эскарыйбыз? Менә права бирергә кирәк. И МВДга да, и Росгвардиягә тикшерергә, катырак тикшерергә ул егетләрне. Ну, аннары безнең менә без сөйлибез инде, хәзер мине аңламаска намагыз. Цензура кертергә кирәк, компьютер, интернетка цензураны. Карарга кирәк, каянда көчләү турында, каянда. Бүген бит менә кирдең, кирәк икән миңа фугас. Ничек эшләргә өйрәтәләр? Ачтың, кирдең, киттең, бөтен әйбер бар. Шуңа күрә аннары безнең бит халык күбесе авырый башлар инде. Менә күп кенә илләрдә хәзер компьютер баш белән кирип китәләр, компьютерның зависимостька кирип киткән кешеләрне бит авыру дип саныйлар. Авыруларны бит каядыр ни карарга кирәк, аларны бит сыйфатларга кирәк. Менә карагыз, шу Кытай способын карагыз әле. Башына компьютер кергән кешене ушу, муштра военные, тегесе бысы весь бәреп чыгаралар башыннан. И специальный мәктәпләр бар, больницкий мәктәпләр бар уже. Аларны кая кертеп дәваландылар. Бездә юк алар. Бездә булырга мөмкинме Раил? Мондый хәлнең булуы һәм мондый практика ярдәм итәргә мөмкинме бу? Мин әзгән килешеп бетмәгән әйбер бар. Мәсәлән, шул Америка Кушма Штатларында караса, алар да бит компьютерлар булмаган, анда мәктәпләрнең инде менә исемнәрен әйтмим инде кешеләр интернеттан эзләп актармасыннар өчен. Шуның барда компьютерда төрлесе булырга мөмкин мәгълүматты. Менә мәгълүматны нинди җыюын, нинди әйбергә игътибар итүен, нинди китаплар алуын, кайда йөрүен, телефоннан нинди тема аралашуын, менә буларны күп дәрәҗәдә контроль итәргә мөмкин, әлбәттә. Һәм менә тагын бер шундый фикер әйтелде, без бер-беребезгә игътибарсыз битарафлылык, менә сәерлеген тойганнар, иптәшләре, дуслары дип, менә бу моментта нинди сигнал кнопкаларын басарга билгеле эшли торган хезмәтләр булырга тиеш дип уйлыйм. Аларны ачыклап бетереп була микән соң? Миңа калса, андый шикле булган яшьләр күпме бүген гомумән, Асыл ханым? Һәм ничек ачыкларга ниндирәк адымнар, аларны бит инде шунда ук бөтенсен махсус дәвалану курсларына да җибәреп булмый, аларны инде каядыр җәмгыятьтән аерып куеп та булмый. Менә нәрсә эшләргә? Әгәр дә шундыйрак ниндидер сәйрәк дип әйтик, бу очракта психологиятан тайпылышлары бәлки булган һәм шул ук интернетта булсын, бу гадәти тормыштамы, үз эченә бикләнгән йомык кешеләр бит күп очракта алар. Нәрсә эшләп була алар белән алда? Без гомумән психология белән соңгы вакытларда шөгыльләнмибез. Балалар, алар үзләренә үзләре предоставлены дип әйтгәндә. Проблеманы чишү юлларын күрсәтә алмыйбыз. Менә шул психологлар мәктәпләрдә эшлиләр. Алар бик күп эшлиләр, ләкин шул вакытта бит ничек стресстан чыгарга, ничек менә шундый авыр ситуациягә эләксәң, анда ничек үзеңне тотарга. Без практик яктан балаларга бер нәрсә дә өйрәтмибез. Һәм диагностика белән генә миңа калганда тагын бер тапкыр әйтәм, әгәр дә без моны суицид дип карыйбыз икән, бу очракта бер нәрсә эшләтеп булмый. Аннары тагын бер мөһим мәсьәлә, узган Казандагы фаҗига без инде еш әйләнеп кайтырга мәҗбүр. Әлеге үтерүчене социаль челтәрләрдә ничектер геройлаштыру мизгилләрдә булды. Илнар, син шулай игътибар иткәнсеңдер. Менә бу мисал, ул бит хатында шулай ук әлеге фаҗиганы әйтә һәм әле миңа киресенчә уңай якка булды ул дип әйтә бит. Шул коралны анда ничектер яңадан теркәү буенча ничкәлекләрен инде аны белгечләр белә, корал белән эш итүчеләр. Менә геройлаштыру үз эшендә эшләмиме икән һәм бер-берсенә карап, булай да була икән бит, җәмәгатьчелек игътибарын җәлеп итеп дигәнрәк фикер тумый икән һәм бәлки шуның да җимеше түгелме бу вакыйга? Әлбәттә аның җимеше. Әлбәттә ул үзенчә язган инде, миңа сезнең игътибарыгыз кирәк, мифәлен дигән сүз бар. Әлбәттә шуның өчен Казандагы вакыйгадан соң берничә көн узга, шунда хәтта берничә сәгать узга, шунда аның фан төркемнәре барлыкка килде. Фондлар төзи башладылар һәм ачыктан-ачык акча җыя башладылар. Кичә сәгать ничәдә? Ну, 1 сәгать, 2 сәгать үткәч инде бу егетне фан егет дип әйтәбез, бәндә дияргә кирәк инде. Аның да фан төркемнәре барлыкка килде.
Менә бу Замана шире. Менә бу замана ширәе безнең җәмгыятьнең бик зур шире. Моның сәбәбен нидер психологик тайпылыш белән генә бәйләмәсем. Бу һәм Таңбыр Сабаевлар һәм сез бәлки килешерсез, белгеч барак белмим. Бу җәмгыятьтәге ике якта упкын барлыкка килү. Беләсез, менә урта сыйныф дип инде мин икътисад терминын әйтәсем килми. Әмма бар менә бик хәлле яшәүчеләр һәм мескеннәр. Астагылар буларга тартыла алмый. Өстәгеләрнең барга төшәсе килми. Һәм ике яктан ниндидер үчләшү, бер-берсен дошман күрү, кешегә санама барлыкка килә. Ахыр чиктә астагылар, бәлки өстәгеләр дә менә шундый үзләренә уйдырма геройлар тоттырып, ул психологиядә бар дип беләм, негатив образга тартылу һәм үзеңдә шул образны тудырырга тырышу. Бәлки сәбәпләр шунда да будыр әле моның. Миңа калса, менә бу җәмгыятьтәге упкын, менә бу сыйныфи көрәш дип әйттем мин. Менә аның сәбәбе бар. Айсылхам, ничек уйлыйсыз? Робин Гуд шикелле. Килешәм сезнең белән. Монда әле хәзерге заманны әйтә башладык. Альберт, синең фикереңне ишетәсе килә. Хәзер бит блогерлар заманы дибез, бер-берсенә тартылалар, шул хайп эзлиләр, үзләренә төрле игътибар җәлеп итәргә тырышалар. Һәм шуның бер чарасы да түгел микән? Ул бит белә, хәзер бөтен журналистлар монда киләчәк дип язып та куйган ул. Бөтен игътибар миңа булачак дип инде. Нәкъ менә шушы ничектер үзенең хәтта үлемен дә инде куярга әзер булып, нәкъ менә шушы кеше тарафыннан дидер бәлки игътибар җәлеп итү максатыннан, нәкъ менә хайп дип әйтәбез инде, шуның артыннан куу күренеше дә юк микән монда? Бу очракта мен килешмәс идем, монда хайп яки үзем тирәсенә ниндидер күбрәк игътибар җыюда дип санамыйм. Бу ике кешенең дә алай кылануларын, чөнки алар үзләренең бүтән яшәмәячәкләрен белеп баралар. Андый булганда инде бу тормыштан шулай китүнең нәрсәгә кирәге бар бер караганда. Икенче яктан шул ук социаль челтәрләрне алабыз икән, менә соңгы арада киң таралган күренеш бар. Кайсы социаль челтәрдә икән әйтмим инде, машиналарның теге шильдикларын урлау, язуларын урлау һәм аларның менә тренд дип атала инде. Менә бер кеше шуны эшли, калганнар шуны кабатлыйлар. Бу очракта менә шул кабатлау һәм менә шул бик куркыныч тренд дигән әйбернең бер нәтиҗәсе дип кенә әйтә алам. Әлбәттә, инде үзенең субкультурасы бар күпмедер дәрәҗәдә. Киенү рәвеше, шул ук нинди корал белән файдаланулары, ничек итеп йөрүләре, кайсы урыннарга барулары, алар инде барысы да бер сценарий буенча эшләнгән дип әйтергә мөмкин. Һәм шул сәбәпле бу трендны эзләп табу күпмедер дәрәҗәдә җиңеләяргә дә мөмкин. Ләкин кызганычка каршы, безнең илдә моның шикелле әйберләр белән гел нәрсәдә булса тыеп көрәшергә тырышалар. Интернетны ябып куярга кирәк, мылтыкны да бирмәскә кирәк. Ләкин гафу итегез, менә шундый коралланган кешеләр булган вакытта мин мәсәлән үземнең кулда шулай корал булуын теләр идем. Һәм тишем тырнагым белән каршы булачакмын. Ул коралны ничек тә булса җыеп алырга тырышучыларга, яки инде ничек тә булса читләргә тырышучыларга. Рафил әфәнде әйтә, ни өчен аны 1 ел буена сузалар икән ул канунны кабул итүен дип. Чөнки ул канун шул дәрәҗәдә ахмак кешеләр белән эшләнгән, аның койрыгы булып өстерәлеп барган, тузга язмаган маддәләре җитәрлек. Анда яшь ул бер генә мәсьәлә, 18 яшьтән 21 яшькә кадәр күтәрү дигән. Анда коралның төрләрен арттыру, элек яраган коралны хәзер инде ярамаган итеп кертү, аларны яңадан бүлгәләү, аларны индидер аерым төркемнәр итеп чыгару, 2 ел мансы белән йөрисен, аннан соң монысын аласың, һәм башкалар. Бу канун хәзерге көндә кичекмәстән кабул ителә икән, иң беренче чиратта ул аучыларга сугачак, икенче чиратта ул шушы корал җитештерүчеләрнең кесәсенә сугачак. Таяну ноктасын ачыкларга Раилнең шигыре социаль челтәрләрдә урын алды. Ул ялгышмасам моннан 10 ел элек язылган булган. 11 елда. 11 елда менә шуннан кыска гына үзек әйтеп китәсез. Шуннан да әлеге ситуацияны миңа калса тулысынча ачыклыйдыр ул. Әлеге шигыремдә нәрсә әйтергә теләгән идем, мәгарифне үзгәртәләр, әмма ләкин нәкъ менә балаларга киләчәк буңа игътибар бирелмәй, һәм менә нәкъ менә тәрбиягә игътибар итәргә кирәк. Һәм инде укытучы күпмедер мәктәп укытучы ниндидер эксперименталь мәйданчык буларга тиеш тә түгел. Һәм моны эшләгән чагында бер нинди аны башка моментлар булырга да тиеш түгел. Шуңа күрә шундый сүзләр бар. Тәрбиясез бу балалар зыян кылмасын ялгыш. Әллә ниләр беләләр бит. Бәлә күрсәтмә язмыш, бәләләр булмасын иде. Кызганыч, бүген куркынычлык ягыннан беребез дә сакланмаган булып чыга. Әлеге фаҗигада үзләренең туганнарын югалтканнарның тирән кайгыларын уртаклашып саубулашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.